Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар. Милләттәшләр. Туган көннәр ничек Бездә салкын. Туган көннәр ничек уздысың, Райхан? Кичә Туган тиңнең көннәр- туган көне иде. Бик әйбәт узды, Аллага шөкер. Әйбәт туган ярар яхшы. Бик әйбәт, бик матур итеп. Бу атнада кутладык. туучылар бармы? Бу атнада туучылар бар. Без әле аның турында соңрак сөйләшербез. Хәзер нәрсә турында сөйләшәбез алайса? Монда эшегәч баш миедә катты ахры. Шул хәллек артык уйнап җибәрдем. Спектакльләр турында сөйләшергә җәмәгать. Ой, миңа эссе булып китте инде. Үзе уйлап тапты, үзе беренче булып салып атты. Соң сез бит кызу кешеләр. Кызу сөйләшәсез, кызу уйлыйсыз. Ай, кыздырасыз да инде. Ярам инде салып атам. Алайса, алай гына түгел, менә алай тирә кирәк. Ай, дөрес бу. Гол! Менә җәмәгать. Театрда эссе, чыннан да Гадел. бездә һәр вакыттагыча эссе, җәендә, кышында шул ук һава һәр вакыт эссе рәхәт. Минем уйлавымча, син безнең бөтен атналык афишаны өйрәнеп килгәнсеңдер. Яттан белә. Өйрәнмәсәң, менә монда кичкенә генә сиңа Менә минем сорау бар. әйдәле. Кем кайсы залны ярата? Кем кайсы? Бәлки кем кайсы залда күбрәк уйныйдыр дип әйтәсең киләдер син. Ну, менә сез үзегезнең Бөтен залда яратабыз әлбәт. Бөтенче анды. Әгәр дә без үзебезнең эшебезне яратабыз икән, ничек инде без аны залын аерабыз икән? Бу бит менә син үзең яратканда колагыңны, кулың урынына күбрәк яратасың дип әйтә алмыйсың инде. Һәрбер зал зәвыклы инде. Әлбәттә. Һәрбер залын, һәрбер пишмагын инде өйрәнеп бетеп барабыз, рәхәтләнеп эшлибез. Чынлап да 4 зал, 4сендә дә бер юлы көндез һәм кич спектакльләр, төрле чаралар үткәрергә мөмкин. Спектакльләр уйнау мөмкинлеге бар. Һәм бу чынлап да шулай. Ышанмыйсыз икән, килеп карагыз. Без ялган сөйләмибез. Спектакль икәннәрен хәзер сезгә Гадел әйтеп бирәчәк. Универсаль зал. Үз яраткан залын әйтәйин. Чөнки аны чыгарган беренче спектакль шул универсаль залда. Универсаль зал 5 декабрь күңелем кукурузы. 6 декабрь күркә спектакле. Килегез. На. Син әйтәле. Хәйләкә. Иң әзин кыскасын сөйләп ала да. Ни кызык, 3 декабрь ул безнең Салих Сәйдәшевнең туган көне. Шунда инде безнең легендар Зәңгәр шәл спектакле уйналачак. Туган көне белән Зәңгәр шәл туры килү юкка түгелдер. Шуннан соң 4 декабрь сез уйный торган спектакль Гүр-гүр икәүләре булачак. Алмаз абыйның иҗатын аңа сокланган кешеләр килеп карагыз, сез анда күрә алачаксыз. 5 декабрь көнне тормышмы бу спектакль. 6 декабрь көнне Анда да килеп күрә аласыз. Анда да килеп күрә аласыз. 6 декабрь көнне Жан Кисәккәем спектакль. Анда да килеп күрә алмыйсыз. 7 декабрь Болганчык еллар мөхаҗирләр спектакль. Анда да килеп күрә аласыз. Барыбызны да. Гаделдән Мин башка. юк. Гадел сезгә экскурсия ясар, чөнки бездә театрда экскурсияләр дә үтә. Әгәр дә сез аңа билет алып өлгерәсез икән, театрның экскурсияләренә рәхим итегез. Безнең Шәрык залы калды һәм Миңа калды манса. әйе, Һәм анда бер ай. сезнең яраткан спектакль бугай. Сез ул сүзне еш әйтәсез. Ой, шулай менә. Көнчыгыр залында. Аник беренче синең көне юк? Аста язылган ул. Башта юк шул. Шулай. Менә кара, 1, 2, 3, 4 исем, 3 кенә дата. Икенчесе якта юкмы? Икенче якта, әнә безнең ярдәмчебез әйтә. Мин аны ул сөяркәне удалить иттем ди. Сөртеп аттым ди. Көнчыгыр залында сөяркә, 6 декабрьдә сөяркә. 6 декабрьдә кичке якта нәниләр өчен концерт, һәм 7 декабрьдә шулай ук нәниләр өчен концерт. Нәниләр өчен концертка рәхим итегез сөяркәләр. Астагфир. Менә әйтәм бит. Юк, әлеге сүзгә бәйләп, анда менә төрлечә уйнатып була әлеге сүзне. Мәсәлән, кирәк түгел дигән спектакль исеме бар, әйме? Шуңа сөяркәне өстәп куясың да. Кирәк түгел сөяркә. Менә бит. Кирәк. Өтер түгел сөяркә. Өтерне кая куясың шундый мәгънә. Шулай. Һәм ноктасында бит әлеме? Яхшы. Туган көннәр Салиха абый Сәйдәшевнеке генә шулаймы? Бүтән чынлап юкмы? Юк. Бу атнада юк. Демәк, кара әле. 1 декабрьдә Минвәли Габдуллин, 3 декабрьдә Салих Сәйдәшев.
Ничек инде менә 1 декабрьдә туган Минвәлинең кызы, 3 декабрьдә Салих абыйның Сәйдәшнең туган көне булгач, декабрьнең үзендә дә туган көне Алла бирсә, җырламасын ди. Әйдәгез. Алга барабыз, алга таба барабыз. Алга барырга кушкан бит безгә Ленин бабабыз. Без атналык афишаларын санадык, туган көннәрен билгеләдек. Ул Салих абый Сәйдәшнең, Минвәли абыйныкы үтте. Аңлашылды. Бу 2 урындык. Сез тагын кем чакырганыгызны әйтмисез инде. Юк. Әйтмәйбез. Мантык, ягъни логика буенча исәпләп карарга кирәк. Без иң беренче кунагыбыз Фәрит абый бикчәндә булды. Икенче кунагыбыз безнең Илгиз абый. Зәйни. Баш режиссерыбыз, сәнгать җитәкчебез булды инде бездә кунакта. Әйдәгез башта чакырганчы кунакларны Райханны премьера белән котлыйк әле. Бездә бөтенләй шулай тиз бара, үтә дә китә, без котларга да онытабыз. Без бүтән көндә котладык. Әйдә бүгін тамашачылар алдына кылдык. Премьера белән. Рәхмәт. Без менә шулай бер-беребезне кочаклап котлыйбыз. Тик ул менә шушы кочаклау белән генә төгәлләнә, әллә нәрсә уйлый күрмәгез. Рәхмәт. Анда инде шинаулар, кычкырулар. Син һаман да әле премьердан чыгып. Мин һаман да премьерадан чыга алмыйм бит. Мин һаман да 18дә кебек. Күңел һаман шулай түземсез. Тик режиссер абый гына әйтә. Премьера үтте. Премьера үтте. Премьера үтте. Менә шунсы күңелсез. Чөнки премьерның аерым үз бер шаукымы бар име, анда рәхәт дулкынлану, борчылу. Әйне биткәч бах. Нидер бетте сыман тоела. Һәм син теге космоста кебек. Әле бик җәйлеп китмәк, 14 көнне уйныйсы бар әле тагын. Хәзер уйныйсы да уйныйсы инде. Берлән Зөбәрҗәт. Алла бирсен. Уйныйсы да уйныйсы. Ничек бушлыкмы? Сагынумы инде? Яки теге дип бераз әзгенә теге һәр көнне 2-3 спектакль китә бит әле. Яңа ел алдыннан, яңа ел каникулларында, бәйрәмнәр көннәрендә. Шуңа әзерлек хәлҗиясыңмы? Гомумән мин шундый кеше, мин эшләгәндә тәм табам, эшләгәндә ничектер миңа хәл керә дип әйтәсем килә. Мин ял итәргә гомумән яратмыйм. Нинди ял инде бу? Безнең Бу яшьтә диген. Бу яшьтә дип әйтеп булмыйм. Нинди матур бинабыз бар, күпме залларыбыз бар. Монда эшләргә дә эшләргә. Менә ичмәсә, берне тындыра дип уйлап торам монда. Куркып китмә. Шулай эшләп, сиңа берне. Гомумән синең белән таныш булуыма горурланам. Рәхмәт. Рәхмәт, мин дә горурланам синең белән таныш булуыма. Кем килә Гадел, әйтәсеңме юкмы? Кем түгел, кемнәр? 2 урында Алмас, мин моның өчен аралашырга дип төп рольләрне башкаручы Ришат белән Ләйсәнне чакырга булдым әле. Музейга барабыз. Сафлык музейына. Менә бит алар кемнәр әйтмичә утыралар. Мин инде гадәттәгечә җитәкче көтеп утырам хәзер. Беренче кунак Фәрит Рафгач, аннары Илгиз Газинур. Хәзер кем булырсың әйтәм? Кем булыр? Илфир Шатышмысы, Рәнш Рашидович китәм аны, главбух безнең Галин Глебовна киләмсез безгә кунакка. Юк. Юк, үзе безнең хезмәттәшләр Татарстанның атказанган рәисе Ришат Әхмәдуллин, Муса Җәлил премиясе лауреаты Ләйсән Гатауллина. Гайнуллин әйтәм ялгыш. Саумысыз, коллега. Сәлам җегетләр, кызлар. Коллегалар. Сезнең ник килгәнегезне? Килдек әле менә. Җикәлләрегез. Рәхмәт. Менә бу тапшыруга теге чакыргач куандык. Шуннан да матур эшлисез. Кара барабыз. Сезне үбешергә өйрәнә диләр, дөресме бу? Үбешергә күптән өйрәндек инде. Лисәнең шундый Юк, бер-берегез белән. Анда өйрәнеп тору юк инде, сәхнә бу шул бит күптән аерыла чынлыктан. Җәмәгать аптырамагыз. Театраль бу шул. Әйе, театраль бу шул. Ансы аерыламы ни? Аларның театраль бу шу, ә безнең Алар чынлап үбештеләр Җәүдәт белән Зөбәрҗәндә. Соңалар бит ир белән хатын. Әйе. Аларга нишләсәләр дә булыр. шуңа күрә сөйгән ярыгыз. Рәйханның составы бар. Ансы да бар. Шиш инде эштән курыккан юк. Афарин. Ачылып та әйтәгез, музей турында сөйләшеп алыйк. Бераз музейга йөрергә яратасыз, сез үзегез кунаклар. Һәм шуннан без салмак кына премьерага Сафлык музеена юл тотарбыз. Юк, әлбәттә теге ул бит музейга йөрү шулай ук күңел халәте менә теге кай вакыт сиңа рухи азык җитмәсә, менә шул вакытта мин музейга барам, сыннар карыйм, рәссамнар белән кызыксына башлыйм. Менә шул вакытта теге үземә рухи байлык алам. Әйе.
Ул бик еш теге бик сирәк була, еш булмый дип әйтү. Истанбулга да шушы музейны күрергә барасы киләдер инде. О, бик килә. Командировка гына җибәрмиләр менә. Мин Истанбулда булдым, ләкин ул вакытта әле булганда Белгән булса, белгән булса мин әлбәттә керер идем. Истанбулда. Алдан җыгыласын белсәм, салам җәеп куяр инде дип кагына әйттеләр. Булмады. Ләйсән нинди музейлар үз итә? Мин музейларга йөрергә яратам. Анда кызык, улуг кешеләр белән танышасың, ләкин безнең спектакльгә килгәндә, ул менә кичкенә кешеләр турында музейда булганым юк минем тормышымда. Андый музейларда юк та кебек. Шуңа күрә бу безнең роман шуның белән, спектаклебез шуның белән аерылып та тора. Әле кызыклы факт, китапта бер битендә билет бар. Шул билет буенча шул Истанбулдагы музейга кирип була. Түләүсез бушлай керәсең. Анда печать куялар да. Истанбулга барып җит алсаң, Әлбәттә шул китапны аласың да һәм сиңа керер алдыннан печать сугалар. бу һәрбер романда бар инде. Һәрбер китапта. Мин әле 150-нче битендә генә. Шуны әйтеп үтәсем килә. Безнең бер даими бөтен спектакльләрне карап баручы тамашачыбыз бар. Ул хәтта махсус шушы спектакль алдыннан Истанбулга барып, шушы музейга кирип карап чыккан бөтен. Һәм китапны укып чыкты инде. Сторисларын карап, үзебез дә музейда булган кебек булды. Тегемени? Динар. Реально барганмы? Шуннан барды, укыды. Җәмәгать, сүзебез әлбәттә көннәре ничәнче декабрь? 20 һәм 21 декабрь. 22 декабрьдә әлбәттә Татар театрының туган көне. Шуңа күрә туган көн алдыннан зур бүләк Сафлык музей бу дөнья күләм танылу алган. Инде Нобель премиясе булган аның авторы Архан Памuk. Бөтен дөньяга мәгълүм безнең төрек язучысы, Нобель премиясе лауреаты Сафлык музеена рәхим итегез 20-21 декабрь. Ләкин Сафлык музей үбешүгә дә әйләнеп кайтасы килә. Роман инде ул 18+ дип тәкъдим ителәме безнең премьерда яки син Менә мин син ни кебек безнең театрда бер кызык хәл булган. Әлбәттә аның романы 18+, менә ләкин менә спектакль ничә плюс алганын әлегә мин белмим. 16-дыр инде. Юк, сез үслисез бит инде. 18+ миңа космостан хәбәр килде. Менә монда бәхәс туда, ләйсән белми. 18+. Нәрсә ул минем өчен 18? Юк, дөресен генә әйткәндә, монда бу Монда 18+лык әйбер эшләнми. Булай 18+. Ул матур булачак. Ул бик матур булачак, бик итәгатьле. Юк, 18+ булса ул ямсыз булырга тиеш, һәм итәгатьсез булырга тиеш. Кешеләрнең күпчелек күз аллавы шулай. Менә шул нәкъ шул сорау борчый иде. Аны кунагыбыз үзе дә бирде. Кайсы якка юнәлеш алганны. Менә чынлап та безнең репертуарга, безнең бу мәдәниятебезгә, тәрбиябезгә, менталитетыбызга аның инде сүзләре бик күп. Ничегрәк туры килер һәм батар икән әлеге шушы юнәлеш, чөнки тәрҗемә әсәре бер, аны инде бик иштән хәтлиләр, ике һәм нюанслар бик күп, ләкин без академия театр буларак бөтен дөнья әсәрләренә, драматургиясенә еш тотарга тиеш. Сезнең фикергез? Әлбәттә аның әсәре, мин аны беренче теге укыгач бик төрле хисләр уятты. Минем бу роман үземдә башта мин кызып кына укый башладым, аннары бер уртасына җиткәч мин моңсуланып алдым, чөнки Кемальдан бераз ордым. Билеты ничәнче бит инде, бушка билеты? Ахыргы битләрендә. Аннары инде ахырына кадәр җиткәч мин аның ни өчен шундый карашлы, нигә ул шулай эшләгәнен аңладым. Һәм аны акладым үземә күрә. Һәм режиссер килгәч тә безнең иң беренче соравыбыз булды, менә сезне Никита Викторович нәрсәсе белән җәлеп итте бу әсәр дигәч, чөнки режиссер үзе сайлаган мәсьәлә. Үзе сайлаган әсәрне. Миңа калса бу режиссерын да әйтергә кирәк шундук, ул инде безнең төньяк башкалыбыз Петербург шәһәренең Александрийский театрының сәнгать җитәкчесе. Никита Коболев. Ул әйтүенчә, менә бу соңгы вакытларда мәхәббәт турында эпопеяга җиткерерлек әсәр әле минем күргәнем булмады диде. Шуңа күрә менә шушы мәхәббәт мине җәлеп тә итте диде. Шуңа күрә аның сүзендә хаклык бардыр. Соңгы вакытта безнең менә бу сезон, Аллага шөкер, шуны күзәтәм, гомумән мәхәббәт белән бәйле сезон. Ул мәңгелек тема инде, һәр бер спектакль мәхәббәт турында. Ну, менә әле моңарчы мәхәббәткә алай айрым бер теге басам ясалмады. Менә бу сезонда ясала. Мәхәббәт. Менә сөяркә чыкты. Сөяркәнең дәвамы шикеллерәк.
тема, шуңа күрә Без дә шаярып алдык, Җәүдәт белән Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт сөяркә дип шаярып алдык. Исемнәрне уйнатып булар. музейда бара дип әйтик инде алайса менә. Әмма сез әйтеп үттегез, режиссер турында. Ул бит инде безнең театрга яңа чакырылган режиссер дип әйтеп үтәсез Әле ул килә. безнең якташыбыз Чаллыдан әле ул. Чаллыда укыган ул Айдар Забаров белән бер Партада утырган. утырмаган, укыган, сәнгать мәктәбендә укыганнар алар бергә. Ләйсәнгә гашык булып йөргән. Ой, мин ул чакта Кемал белән чагыртырсаң инде персонажларны. мин бәби булганмын әле. Әйсен әле кичкенә генә бер кычык идең дигән репликам бар минем. Килә Ләйсәм менә сиңа шәхсән ничек шундый яңа кеше белән эшләү, яңа режиссер белән? Кызык, ул шундый тыныч, итәгатьле. Ул башта безне куркытып куйды, мин бик усал диде. Чөнки әйтте ул, мин бик усал, мин бик таләпчән дип әйтте. Кычкыралам диде. Без куркып калдык. Тыныч Тагызлы әле атмосферада. премьерага хәтлек. Ансыда бар, Соңгы әйе, көннәрендә бер ансыда бар. атнасында күрсәтер ул сезгә күрмәгән. Менә Алмаз абыйның соравына җавап бирәсем килә. Безнең татарларга ошар микән, юк микән дигән сүз. Ошау гына түгел, менә кабул итү мәсьәләсе. Минемчә кабул итәчәкләр, чөнки спектакльдә бик күп романда темалар бик күп бар. каршылыклар бар. Мәсәлән, ул традицион караш һәм Заманча караш. заманча караш ул, әгәр дә алсак, ул бит инде төрекләрнең 70нче елда Европалашу башлауы башлауы шуңа күрә анда әти-әни белән бала арасында да мөнәсәбәтләр темасы бар. Ул безгә дә бик хас. Шуңа күрә минемчә бернинди Каратаган Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт темасына әйләнеп кайттыгым. Җәдитчелек белән кадимчелек, әйме? Чыннан да. Чагыштыру, эпоха үзгәреше, яңалыклары, бөтенләй бер рөхсәт ителгән мөмкинлекләр шыры, ниндидер тыелганлык шыры. Һәм менә шуларның инде Шулай ук бәхет темасы бик нык ачыклана әлеге әсәрдә. Шулай ук вакыт темасы сурәтләнә. Күвиттереп, менә гомумән романнарга хас булган әйбер чагыла. Гадилнең бик сорау бирәсе килә. Нихай әсимдә Бу менә. яктан сизәм. Менә без Гадел белән шулай ук әлеге спектакльдә бергә уйныйбыз. Ул минем абыйны уйный, Осман. Мин мәктәп теләр микән берәр. Осман. Осман империясе. Мин Кемальның абыйсын уйныйм. Менә ул традицион карашлар, мин заманча карашлар. Ике төрле Еләсе ул аны уйнаганны хәзер генә белдек бит. Утырабыз күпме. Сөйләшәбез. Әле менә әйтеп китәсе килә, реаль фактлар, вакыйгалар бу әсәрдә. Һәм инде менә Ләйсән белән Ришатка сорау бирәсе килә. Тукта, без сиңа сорау бирдек. Юк, мин сораулар язып. Без Монда мин сораулар бирәм. Әйе. Сез үзегезнең геройларыгызга нинди мөнәсәбәттә дип? Менә шундый Ришат җавап бирде, акладым дип. Әйе, мин аны сыңыннан акладым. Башта әлбәттә мин аны бик күп каршылыклар тудырды минем күңелемдә Кемаль. Мин аны кабул итмәдем. Әйтәм, мондый кеше буламы дидем. Каршы чыктым. Аннары инде сыңыннан роман ахырында мин аны акладым. Әйе, акладым. Тешләрендә сугышып калган әле ул белән. Юк, ул чыннан да анда ул менә теге мәхәббәт өчен бик нык газаплана, үпкәләгән дә була, шулай ук үзен аклый, бик борчыла, меланхолик бер образ. Менә Фисун шулай эшли ярадымы Фисунга шулай эшләргә? Нишәтәсең инде. Шунсы кызык, менә тамашачыларга һәрбер геройга, аның героена да карата, Сибель, Фисун минем героиняма карата, алар төрле хис кичерәләр. Әйе. Кайчакта аны яратмаска мөмкин, кайчакта жәлләргә мөмкин. Күпчелек бит инде төп геройларга барыбер ниндидер позитив яктан карыйсың аларны, ничектер Һәрберсен яратасы килә. Безнең менә шул эш төп геройга барыбер төрлечә карап була. Һәм һәрбер кеше ничектели үзенчә йөрәктән теге йөрәк аша үткәреп үзе Шуннан да һәрбер образны менә Кемаль, Сибель, Фисун, аларны аклыйсың да һәм бер вакыт узу белән аларга теге сүгеп та аласың, алар белән килешмисең. Аннары ахырдан инде шулай ук тагын акларга тырышасың. Кыскасы нәтиҗә ясап шуны әйтәсе килә, иң мөһиме романны укып әзерләнеп килсәгез, үзегезгә тагы да рәхәтрәк булыр дип уйлыйм, чөнки нәрсәгә дисәк тә, әгәр дә инде дөнья хәллек дөнья җир шарында яшәгән 8 миллиард халык кабул итеп, 7дән артык
миллиард халык кабул итеп, Нобель премиясын биргәннәр икән, һәм ул безнең инде кан кардәшебез төрек милләтеннән булган язучы буларак та аны аңларга буладыр, карарга кирәктер. Шуңа күрә 20-21 декабрь көннәрендә Орхан Памукның Сафлык музее, ягъни инде оригинал исемен алсак, музей невинности әсәренә спектаклен карарга рәхим итегез. Киләсе рубрика ул безнең туган көннәр рубрикасы бар, безнең шундый фикер мәйданында сезне дә шунда катнаштырасыбыз килә, чөнки бөтенегез дә җырлаучан. Чөнки 3 декабрь көнне безнең шундый зур композиторыбыз, бөтенебезгә таныш булган композиторыбыз, ул безнең Салих Сәйдәшевнең туган көне, һәм мин сезгә тәкъдим итәм аның Менә дигән квартет килеп чыгачак. Юк, квартет булса, квинтет. Мин дә җырлыйм. Квинтет була. Мин башлап җырлыйм, сез кушылыгыз. Без белгән генә җырлар. Biz qabızgan utları Sünme salar, sünme salar xəter jillərdə. Hey! Biz qabızgan utlar yaktı yanar, yaktı yanar xizmət ilində. Biz kiş almağan, yok qara urman, biz jing almağan, düşman tumağan. Bizning bayraqlar, qutlaylar alar, xizmat bayramın, ish üstündə gürləb üsəbiz, ғасырларны yılda үтәбіз, шыныққан қаты қырыштай біз үсәбіз, нығып шулай үсәбіз. Чыннан да менә 20 гасырның бүйük композиторы, дирижерыбыз да булган шәхес, улуг шәхес, һәм аны бик тыйнак булган диләр. Менә Кемаль персонажы белән яки шушы романдагы персонаж белән Салих абый ниндә булса шагылыш таба микән? Персонажлар үрелешендә, образда Кызык сорау. Салих роман бит ул үзе бер музыка гына түгел, ә бер симфония кебек. Анда менә параллель линиялар бик күпме, нинди генә образлар җырлашып бармый, ягъни төп үзәк бер тема, персонаж, герой бер булса да. Юк, әлбәттә охшашлык бардыр, чөнки һәрбер кеше образга хас булган, шулай ук төрле кичерешләр кичерә ала. Без бит һәрбер кешедә бер юнәлештә генә теге хәрәкәт кылмыйбыз. Без теге төрле чакта безгә минидә булса дөньядан йогынты ясасалар, без шуңа ниндидер үзебезнең реакциябызны бирәбез, төрлечә. Без гелдә теге гади, гелдә тыйнак була алмыйбыз. Без шулай ук кыю да, без шулай ук хәйләкәр дә була алабыз кирәк чакта. Шуңа күрә монда Кемаль белән Сездә ягымлы да, әйе. төсләр күп булган кебек, нәкъ шундый ук. Салих Сәйдәшевнең тормышы роман язырлык булгандыр дип уйлыйм. Анысы билгеле, шулай. Нишләптер ул менә романнарда бик еш шагылмыймы? Безгә менә моны үзгәртү юнәлешенә дә нидер эшләр алып барырга, сөйләшүләр үткәрергә кирәктер дип уйлыйм. Ул Гөләндәм туташ тагына шагыла кебек. Һәм бик Салих абый турында, мәсәлән, беләм, менә Салих Сәйдәшев музее бик матур променад чыгарганын беләм мин. Мин аны барып карадым, һәм ул бик кызыклы. Анда шулай ук Салих Сәйдәшевнең бөтен тормышы чагыла. Дәвам итик инде, чөнки 4 декабрь саубуллашыр алдыннан ул бөтенебезгә дә кагыла торган тема. Кыш Бабайга хатлар язабыз. Менә бит. Иң яшь бала безнең Сабый бабайга әлдә шада. Бабайга хатлар. Син язасың? Хәзер язмыйм инде. Элек язадыр инде. Нишләп? Мин менә әзерләнеп торам әле хатлар язырга, үземнең бөтен теләкләремне. Син хәтерлисең, синең бабай нинди легендар кыш бабай дип. Ой, Алла. Ул һәрбер Хәзер әтисе. ул күчеп барадыр шулаймы? Аннары яны. Тукта ирең бар бит башта. Башта ирем, аннары. Синең бит инде ирең элеңнән. Бабай үсеп җиткәч. Сез хатларыгызны әзерләдегезме? Хатларны әлегә әзерләмәдем, ләкин мин шулай да Сезнең хатлар билгеле, премьера уңышлы чыксын, сезнең бөтен бер шугыл шул премьерададыр. Яки башка көнкүреш мәсьәләләргә дә хәл вакыт каламы? Әлегә бөтен фикерләрем, бөтен уйларым әлбәттә премьера белән бәйләнгән, ләкин менә яңа ел төнендә 12 сәгать 12-не суккан аралыгында мин һәр вакыт бер нәрсә дип әйтим, кара сүзен теләк теләп куям, һәм ул һәр вакытта чыңа аша. Менә бит. Һәр кешенең үз лайф хакы, ягъни үзенең серләре. Мин
Кыш бабайга хат язмыйм. Ләкин ышанам. Үзенә барып әйтә. Мин яратам менә карта желаний дигән әйберне ишеткәнегез бармы? Теге үзеңнең максатларыңны язасың, анда төрле картинкаларны кисеп ябыштырасың. Менә монда гаилә, мәсәлән, монда бер якта гаилә. Ел буена шулай төзеп куясың. Ел буена нәрсә телисең, мәсәлән, акча ягы. Ул иң үстә һәм иң зур булып тораймы? Профессия, теге шәхси тормышың, хоббиларың, мәсәлән. Гел күз алдында визуализация. Әйе, син аны шайлып куясың да. Ну, кеше күрмәсен дип, бер куя шкаф эченә. Ачканда син гел аны күрәсең һәм шул максатларга ирешергә тырышасың инде. Һәм чыннан да иске карталарымны ачып карасам, күбесе тормышка аша. Ләкин кайчак башка төрлерәк. Син уйламаганча инде. Ләкин барыбер тормышка аша. Нәтиҗәсе шул. Әйе, шунысы кызык. Юлы төрле булса да, нәтиҗәсе шул. Афәрин, рәхмәт. Хәзер төзисең? Менә уйлыйм әле. Төзеп торганмы, юкмы? Түзим. Минем алай Процесс бара. төзегәнем юк. Минем әйтәм бит Кызык, шул теге яңа ел төнендә бер теге шул вакыт килеп җитәрәк фикерләремне томплыйм да һәм аны бер җимләгә нитәм. Әйтегез, Салих абый сүзен язган бер сүз 3 тапкыр кабул торган сүз белән саубулашып төгәлләрбез. Премьерны искә төшерик тагы бер кат 20-21 декабрь көндә Сафлык музеена рәхим итегез. Төпрәлләрдә Ришат Ахмадуллин, Ләйсән Гатауллин тагын уйнаучыларын барлап үтик. Алина Мәдәрисова, Радик Бариев катнаша тагын. Алсу Каюмова, Каюмова. Люция Хамитова, Илдус Габдрахманов, Гадел Равилов, Ләйсән Парахимова. Ләйсән Парахимова. Ләйсән Фәйзуллина. Айгөл Шакурова. Юк, Илзар абый юк. Илзар абый юк. Һәм яшь артистларыбыз. Илнур Закиров. Илнур Закиров әйе. Рәхим итегез, ишекләребез ачык. Бүгенге чыгарылышны тәмамлап біз үсәбез. Камал. FM. FM. Менә бит һәрбер кешедә ул төрлечә яңгырый. Фикер Фикер мәйданы.